Нәурүз фестивалі 1989 елда СССР театр әһелләре берлегенең карары нигезендә Урта Азия республикалары һәм Казахстан драма театрларының смотры буларак оеша. Беренче Нәурүз ул вакытта Казахстанның баш каласы булган Алма-Ата шәһәрендә. Аннары 1993 елга кадәр Урта Азия республикалары баш калаларында үтә. 1993 елда фестивальдә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында катнаша. Нәурүз фестивале 1998 елда Россиянең иң өлкән милли коллективы Галиаскар Камал театры инициативасы һәм Татарстан Республикасы җитәкчелеге ярдәме белән яңарыш кичерә. Шул елны төрки халыкларының 6-нчы Нәурүз халыкара театр фестивален Казан шәһәрендә уздыру турында карар кабул ителә. 2010 елдан җөп елларда фестиваль әлеме астында театраль белем бирү фестиваль форумы уздырыла. Форум кысаларында Россия, БДБ илләре һәм чит илләрдән әйдәп баручы педагоглар һәм театр эшлекләре лекциялар укыйлар. Остазлык дәресләре үткәрәләр. Беренче форум Россия һәм БДБ илләреннән 22 делегациядан 250 театр әһелен җыйган булса, пандемия аркасында онлайн режимда уздырылган 6-нчы форумга Россиянең 33 төбәгеннән 700 катнашучы теркәлде. 2015 елдан башлап һәр Нәурүз аерым бер төрки халык сәнгатенә багышлап уздырыла башлады. 2019 елда Нәурүз кысаларында Татарстан театр эшлекләре берлеге инициативасы белән халыкара милли театр мәктәпләре фестивале Нәурүз School старт алды. Татарстан Нәурүзе кысаларында Казан театрлары сәхнәләрендә Россиянең төрки телле театрлары, БДБ илләре һәм дөньяның милли театрлары тарафыннан йөзләгән премьера күрсәтелде. Меңләгән катнашучылар һәм тамашачылар төрки телле халыкларның милли үзенчәлекләрен тойды. Күп төрле театраль мәдәниятләр белән танышты. Бөтен дөнья театр мәдәнияте контекстына кушылып, үсеп һәм камилләшеп, Нәурүз фестивале үз миссиясын төгәл үти. 2021 елда Нәурүзнең үзәгендә Себер төрки халыклары, Алтай, Тыва һәм Хакасия республикалары театр сәнгате. Фестиваль төрки халыкларының телләрен һәм бай мәдәни мирасларын саклауга, төрки халыклар театрларын үстерүгә актив хезмәт итә. Хәерле сәгатьтә!